Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 13 июнь җомга көн. Сез турыдан туры эфирдә Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырны тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналыннан тапшырыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң нигә чөнки программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Израиль Иранның атом тыш һәм хәрби курылмалары булуын алга сөргән курылмаларга һава һөҗүмен оештырды. Иран матбугаты Тәһранда зур шартлау булуын һәм күп санда югары дәрәҗәле рәсминең һәлак булуын белдерде. Үлүчеләр арасында Иран гомумштаб башлыгы Мөхәммәд Бакири белән инкыйлаб сакчылары командиры Хусейн Сулами да бар. Һәр ике зат та Иранның хәрби һәм ракета программаларында төп исемнәр буларак күренә иде. Иран дәүләт медиасы аеруча югары дәрәҗәле командир Гулам Али Рашид белән атом тыш галимнәре Фәридун Аппаси, Мөхәммәд Мәхди һәм Әхмәд Риза Зөлфикарның да һәлак булуын белдерде. Натанс һәм Арак белән бергә Иранның мөһим атом тыш курылмаларында шартлауларының барлыкка килүен белдерде. Иранга каршы моңарчы күренмәгән һөҗүмнәр нәтиҗәсендә берничә югары дәрәҗәдәге хәрби җитәкче һәм атом тыш галиме һәлак булды. Дәүләт матбугат чаралары хәбәр итүенчә, бу һөҗүмнәр Иранда киң яңгыраш тапты. Җомга көнне хәбәрләрне укучылар генерал Хусейн Сулами шәһид булды дигән хәбәр расланды дип җиткерде. TRT World өчен Тәһраннан хәбәр биргән журналист Риза Хатами генерал Хусейн Сулами Иран инкыйлаб сакчылары армиясының иң югары дәрәҗәдәге җитәкчесе Израиль һава һөҗүмендә үтерелде дип белдерде. Хатами шулай ук Иран инкыйлаб сакчылары армиясының тагын бер югары дәрәҗәдәге командиры генерал Гулам Риза Рашид белән бергә ике атом тыш галиме доктор Тәһранчи һәм доктор Фәридун Аппасиның да үтерелүен әйтте. Хатими Фәридун Аппаси Иран парламентында халык ышанычлысы иде һәм Иран атом тыш энергиясе оешмасының энергетикасы оешмасының элекке рәисе иде. Ул 2010 елда үтерү омтылышыннан исән калган иде дип өстәде. Иран инкыйлаб сакчылары илдәге иң мөһим көч үзәкләренең берсе булып санала һәм Иран баллистик ракета арсеналын контроль итә. Хатими булай дип белдерде. Сулайминың үлеме Израиль тарафыннан үтерелгән иң югары дәрәҗәдәге Иран вәкиле булырга мөмкин. Кичә ул Израильсе АКШ Иранга һөҗүм иткән чакта Тәһраннан моннан элек октябрь һәм апрель айларында башкарылган чын сүз операцияләре 1 һәм 2 белән чагыштырганда тагын да көчле каршылык күрсәтәчәк дип әйткән иде, дип Иран тарафыннан Израильгә җавап кайтарылган һөҗүмнәрне искә төшерде. Иран Израильнең бу үлемчел һава һөҗүмнәренә көчле җавап бирәчәген вәгъдә итте. Иран гомумштаб рәислеге сүзчесе Абдулфазыл Шакерҗи Кораллы көчләр бу сионист һөҗүмгә һичшиксез җавап бирәчәк дип белдерде һәм Израиль һөҗүмнәренең нәтиҗәсе авыр булачагын, Иран кораллы көчләреннән көчле җавап көтәргә тиешлеген истәде. Израильнең бу һөҗүмнәре ике ил арасында тулы күләмле сугыш башлау куркынычын арттыра. Дистәләрчә ел дәвам иткән яшен бәрелешләр, җир өсте диңгез, һава һәм кибер һөҗүмнәрне дә үз эченә ала. АКШ исә бу операциягә ярдәм күрсәтмәвен белдерде. Һөҗүмнәр АКШ илбашы Дональд Трампның якын көнчыгыш куркынычлы төбәк була ала дип җиткереп, АКШ персоналының бу төбәктән чекинүен игълан иткәннән соң бер көн узгач башкарылды.
Türkiye Тышкы эшләр министрлыгы Израильнең Иранга ясаган һөҗүмнәрен кискен рәвештә тәнкыйтьләп чыкты. Бу һөҗүмнәрне халыкара кануннарга каршы килә һәм төбәк белән дөнья күләмен тотрыклыкка янау дип атады. Без Израильнең Иранга ясаган һөҗүмнәрен кискен тәнкыйтьләбез, чөнки бу халыкара кануннарны буза, дип белдерде министрлык җомга көндә. Бу һөҗүм Израильнең төбәктә стратегик тотрыксызлык тудыру сәясәтенә хезмәт итә торган провокация. Анкара һөҗүмнәрнең вакыты Израиль хөкүмәтенең дипломатиягә кызыксыну күрсәтмәвенә ишара итә дип кисәтте. Һөҗүмнәрнең вакыты Нетаньяху хөкүмәтенең мәсьәләләренә дипломатия аша хәл итәргә теләмәвен һәм төбәк тотрыклыгы белән дөнья күләм тынычлыкны үз мәнфәгатьләре өчен куркыныч астына куярга әзер булуын күрсәтә дип истәде министрлык. Министрлык Израильне хәрби гамәлләрен шундук туктатырга чакырды. Израиль үзенең агрессив гамәлләрен шундук туктатырга тиеш, чөнки бу яңа каршылыкларга китерә ала, дип белдерде министрлык. Төркиянең төбәктә яңа кан куюларга каршы булуын кабатлап. Без якын көнчыгышта яңа кан куюлар һәм җимерүләр күрергә теләмибез, дип истәде министрлык халыкара җәмәгатьчелекне гамәлгә күчәргә чакырып. Без халыкара җәмәгатьчелекне сугышның таралуын туктату өчен ашыгыч чаралар күрергә чакырабыз. Төркия ил баш урынбасары Җәвдәт Йылмазда Израиль һөҗүмнәрен тәнкыйтьләп, аларны канунсыз һәм провокацион дип атады. Йылмаз үзенең X аккаунтында булай дип язды: Израиль Иранга һөҗүм итеп, үзенең канунсыз һәм провокацион гамәлләренә тагын бер өстәмә, тагын берсен өстәде. Без Нетаньяху хөкүмәтенең агрессиясын кискен тәнкыйтьлибез, чөнки ул бернинди кануни нигезгә ия түгел һәм төбәкне тотрыксызландыруга юнәлтелгән. Газага карата Израильнең геноцид сәясәтенә каршы халыкара басым арткан һәм Иран белән атом тыш сөйләшүләре барган чакта бу һөҗүм гуманитар кыйммәтләрне һәм дипломатияне соңга сукмаучы барбарлык позициясын чагылдыра, дип истәде ул. Йылмаз халыкара җәмәгатьчелекне ныграк позиция алырга чакырды. Бөтен халыкара оешмалар һәм мөнәсәбәтләр бәйләнешлеләр Израильнең гуманитар кыйммәтләргә, халыкара кануннарга һәм төбәк тотрыклыгына янаучы гамәлләренә каршы ныграк позиция алырга тиеш. Шул вакытта Төркиянең Гадаләт һәм үсеш партиясе Израильнең Иранга һөҗүмен бернинди кануни нигез яки аклау булдыра алмый, дип белдерде. Бу барбарлык агрессиясе, дип язды партия сушысы Өмәрчелек җомга көнне X аккаунтында. Бу һөҗүм белән Израиль бөтен төбәкне утка салучы яшәүчән барбарлык һөҗүмнәренә тагын бер өстәмә ясады, дип белдерде ул канунсыз һөҗүмне кискен тәнкыйтьләп. Бөтен дөньяны Төркия ил башы Рәҗәп Тайип Эрдоганның Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху хөкүмәтенең геноцид гамәлләренең нәтиҗәләре турындагы кисәтүләренә игътибар итәргә чакырды. Газага карата Израильнең геноцид кампаниясына каршы халыкара басым арткан вакытта Израиль яңа һөҗүм башлап, геноцидтан игътибарны читкә юнәлтте, дип белдерде Челик. Израиль бу һөҗүмне АКШ белән Иран арасында сөйләшүләр барлыгы барган чакта башкарып, тагын бер тапкыр дипломатик тырышларның барысына да дошманлык күрсәтүен ачык итеп күрсәтте, дип истәде ул. Израиль агрессиясе бөтен дөньяга яный, дип белдерде Челик. Халыкара җәмәгатьчелекне аның каршында уртак, конкрет анык чаралар күрергә чакырып. Израиль җәмгыятесендә Иранга каршы киң күләмле хәрби операция башкарды. 200 очкыч аның атом тыш программасына узын радиуслы ракета мөмкинлекләрен максат нишан итеп алды. Һөҗүм нәтиҗәсендә югары дәрәҗәле хәрби рәсми затлар һәм атом тыш галимнәре үтерелде. Шул вакытта Иран һөҗүмнән соң һава юллары юнәлешләрен үзгәртте. Израиль Тәһран җитәкчелегенең атом тыш бомбасы җитештерүен булдырма максаты белән башладкан узын мөддәтле операция башында Иранның атом тыш корылмаларын, баллистик ракета эшкуарларын һәм хәрби җитәкчеләрен максат нишан итеп алуын белдерде.
Flight Radar 24 мәгълүматларына караганда, Израиль Ирандагы позицияларга һөҗүм оештырганнан соң һава юлчылары һәм экипаж персоналда куркынычсызлыгын тәэмин итү максаты белән очкыч сәфәрләрен гамәлдән чыгарып, юнәлешләрен үзгәртергә тырышып, Израиль, Иран, Гыйрак һәм Иордания һава киңлегеннән чигенде. Türkiye avazı dolqunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Израиль Газада 11 фәлестинлене үтергән, яу астындагы Йорданның Көнбатыш үзәгендәге камалаш астына алырга әзерләнә. Вафа хәбәр агентлыгы белдергәнчә, Израильнең Газаның көньяк һәм урта төбәкләренә оештырган яңа һава һөҗүмнәрендә ким дигәндә 11 фәлестинле үлгән, дистәләгән кеше яраланган. Шул вакытта Израиль медиасы Тель-Авив җитәкчелегенең яу астындагы Йорданның Көнбатыш үзәгендәге тулы камалашны гамәлгә китерергә әзерләнүен, төбәктә зур күләмдә хәрби көчләрен урнаштырыла башлануын белдерде. Хинстандагы очкыч казасында үлүчеләр саны 265-кә җиткән, бары тик бер кеше исән калган. Әхмәдабадтан Лондонга хәрәкәт иткән Air India очкычы кузгалып киткәннән кыска бер вакыттан соң килеп төшеп, соңгы 10 елның иң зур үлемгә китергән һава фәлакәтенә сәбәп булды. Boeing 787-8 Dreamliner түрендәге очкыч медицина факультетының тулай торагына килеп төште. Очкычта булган 241 кеше белән җирдәге ким дигәндә 24 кешенең гомере өзелгән. Рәсмиләр белдергәнчә, казадан бары тик бер юлчыгына исән калган. Мисыр рәсмиләре Каһирадагы Рифах чик буе капкасына таба халыкара йөреш алдыннан 200-дән күбрәк Фәлестин яклы активистны кулга алган. Араларында АКШ, Франция һәм Марокко ватандашлары да булган активистларның җомга көнне оештырылачак глобаль Газа йөрешендә катнашып, гуманитар ярдәмгә ирешүне арттырырга чакыру көтелә иде. Кулга алуларның күбесе Каһира һава мәйданы белән шәһәрдәге төрле кунакханәләрдә да булган. Берләшкән Милләтләр Ишмасагы Машурасы Газада хәзер отны туктатырга чакырган һәм Израильгә камалыш астындагы Фәлестин төбәгендә сугышны туктату өчен дөнья күләм басым ясалуын теләүче мәҗбүри булмаган карарны зур күпчелек белән кабул итте. Шушындый ук карар өлгесен моннан алда БМО Иминлек шурасында АКШ тарафыннан вето ителгән иде. Мактаран тоншасыз Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Күп кеше шукраклануның бары картларда гына булуын уйлый. Бабайларыбыз һәм әбиләребез безгә кычкырыбрак сөйләшергә куша, яисә олы яшьтәге күршеләр телевизорның тавышын ачып куя. Тик хәзер медицина белгечләре безне кисәтә, бик күп яшьләргә дә шукраклану яный. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы җиткергәнчә, миллионлаган яшь кеше көчле тавышлы видео уеннарын сәгатьләр буе уйнап колакларына зыян сала. Яңа бер хисапка караганда, дөньяда якынча 3 миллиард кеше телефон, санак яисә консольларда уйный. Әлеге җиһазларның күбесе кулланучыларны көчле тавышлардан саклаучы системаларга ия түгел. Бу хәл бигрәк тә балалар өчен хәтәр. Булай дәвам итсә, 2050 елга кадәр якынча 2,5 миллиард кеше ишетү сәләтен югалта ала. Мин Эльмира Тайран һәм сез подкастлар сериясен тыңлыйсыз. Бу язма TRT глобаль мәкаләсенең аудио варианты. Бу бүлемдә Полин Отхиамбоның 2025 елның 13 мартында чыккан видео уеннары һәм ишетү сәләтен югалту, яшьләрнең хоббиенең караңгы ягы дип аталучы мәкаләсен тәкъдим итәбез. Балалар көчле тавыштан тагын да ныграк зыян күрә, чөнки колаклары тагын да сизгер. Алар көчле тавыш эффектлары булган уеннарны бик ярата һәм гадәттә бик озаклап уйныйлар. Кисәтүләргә дә колак салмыйлар. Кенияда 3 баласы булган ата Тед Оума үзенең тәҗрибәсе белән уртаклаша. I constantly have to remind my sons
to lower the volume when they're gaming. Улларыма уйнаганда тавышны әкренәйтү турында гел искәртергә кирәк. Аларны урамга чыгып уйнарга күндерү бик авыр. Видео уеннары иң яраткан шөгыльләре. Хәзер уеннарны 1 сәгатьтән соң ябып куя торган система кулланам. Булай көчле тавыштан бераз ерак тора алалар. Тәдбир үзе генә түгел, дөньяның бик күп җирендә ата-аналар шул ук проблеманы кичерә. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы өлкәннәрнең атнада якынча 40 сәгать буе 80 децибел дәрәҗәсендәге тавышка дучар була алуын әйтә. Бу ишек кыңгыравы көчендә. Тик тавыш дәрәҗәсе арткан саен куркынычсыз тыңлау вакыты кими. Балалар өчен бу шик тагын да югары. Оториноларинголог Жаклин Мутуа булай дип сөйли. For adults, 90 decibels is safe for only 4 hours a week. Өлкәннәр өчен 90 децибел атнада бары 4 сәгать кенә куркынычсыз. 95 децибел исә бары 1 сәгать 15 минут. Балалар өчен бу вакыт тагын да кыскарак. Көчле тавышлы видео уеннары балаларның колакларына бетми торган зыян сала ала. Кулак эчендә тавыш тибрәнүләрен сизүче кичкенә төк күзәнәкләре бар. Картайган саен алар кими, тик көчле тавышлар да аларга гомерлек зыян салырга мөмкин. Уенның тавышын әкренәйтү файдалы, ләкин төп проблема уен вакытының озын булуы. 2024 елда Халык сәламәтлеге журналында чыккан бер эшчәнлектә 4 популяр сугыш уенын тикшерделәр. Аларның уртача тавыш дәрәҗәсе 88 белән 91 децибел арасында. Бу балалар өчен бик югары. 92 децибелдан югары тавышлар балалар өчен атнада 45 минут белән чикләнергә тиеш. Кайбер тавышлар тагын да зарарлы. Бәрү тавышлары кыска һәм кисәк була, әйтик коралдан ату. Мондый төр тавышлар 119 децибелга җитә ала һәм шул ук мизгелдә зыян сала. Хәтта колак шыңлау шикелле проблемалар китереп чыгара ала. Бу йокы, көндәлек тормыш һәм укуга тәэсир итәргә мөмкин. 3 март ишетү көнендә Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы һәм Халыкара телекоммуникация берлеге видео уеннары өчен тәүге глобаль куркынычсыз тыңлау стандартларын танытты. Анда булар урнала: реаль вакыттагы тавыш мониторингы, тавышны автомат рәвештә төзәтүче колаклык функциясе һәм тавыш нык артканда экранда кисәтү. Бу чаралар ата-аналарга уенны тулысынча тыймыйча куркынычсыз тавыш шикләре кую мөмкинлеге бирә. Моннан алда уеннар өчен дөньякүләм тавыш куркынычсызлыгы кагыйдәләре юк иде. Хәзер бу стандартлар белән уеннар кызыклы да, куркынычсыз да. Тед шикелле ата-аналар өчен бу чаралар бик әһәмиятле, чөнки бер генә видео уены да балаларның көлү тавышыннан көчлерәк булырга тиеш түгел. Шуның белән бу бүлек тәмам. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе подкаст бүлемендә очрашканга кадәр исән-сау булыгыз. Нигә? Чөнки Мөхтәрәм тыңлаучылар, нигә? Чөнки тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында миллиардларча чакрым юл үтеп, Уран һәм Нептун турында сүз алып барабыз. Кояш системасының азагында урнашкан бу ике планетаның ни өчен боз гигантлары булуына тукталабыз. Уран Кояштан ераклыгы буенча системада 7нче урында тора. Кояштан ерак булганлыктан, йылдыз чыгарган җылылыктан бик шикләнгән рәвештә файдалана. Уранның атмосферасы водород һәм гелий кебек җиңел газлардан тора. Анда шулай ук аз күләмдә метан бар. Планета эчендә тыгыз һәм кысылган боз катламы бар. Бу боз катламы су, аммиак һәм метан кебек туңган компонентлардан тора. Магнит кыры аркасында Уран Кояш системасындагы башка планеталар белән чагыштырганда авыш күчәрдә әйләнә. Кояштан ераклыгы белән бер рәттән күчәр авышлыгы аркасында ул Кояш нурларын тиешле почмакларда ала алмый. Шуңа күрә планетадагы бозлар эреми.
Кыяш системасының иң ерак планетасы Нептунның атмосферасы да уранныкына охшаган һәм водород, гелий, метан кебек газлардан тора. Нептунның эчке төзелешен зур күләмдә водород, гелий, су, аммиак һәм метан кебек бозлы компонентлар тәшкил итә. Планетаның якынча җир зурлыгына тең күләмдәге үзәге төше күбесенчә боздан тора. Бу гигант боз массасының әйләнеше Нептунның Кыяш системасындагы иң көчле магнит кырларының берсенә ия булуының төп сәбәбе. Боз гигантлары, газ гигантлары кебек каты ислеге булмаган һәм күбесенчә газлардан торган, әмма эчләрендәге элементлар аркасында алардан аерылып торган планета төркемен барлыкка китерә. Боз гигантларының боздан ясалган каты ислеге юк. Бозлы матдәләр югары температурадагы үзәктә, төштә тупланалар. Кыяш системасындагы боз гигантлары Уран һәм Нептун Voyager 2 исемле пилотсыз галәм корабы тарафыннан да күзәтелә. Нигә? Чөнки Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Güzelliğin, gençliğin henüz bitmeden, etrafını saranların hepsi gitmeden, sevmeyi öğrenirsen ne mutlu sana. Haydi ne duruyorsun, koş sana aşka. Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Güzelliğin, gençliğin henüz bitmeden, etrafını saranların hepsi gitmeden, sevmeyi öğrenirsen ne mutlu sana. Haydi ne duruyorsun, koş sana aşka. Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Мактарам таңышар, Türkiye Avazı Radyosu'dan Tatar türündəgi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli qısqa dolqınның 17.615 kHz işlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна qoşuntasından Voice of Turkey What East Radio kanalından topşula.
Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.